Татар солдатлары гомер-гомергә көчле рухлы, холыклары көрәшче булган. Беренче бөтен дөнья сугышы вакытында патша армиясенә 1,5 миллион татар чакырылган. Бу армиянең 10% дигән сүз. Яу кырларында да татар телендә сөйләшкәннәр, хатлар, шигырьләр язганнар, җырлар җырлаганнар. Моны раслаган уникаль ядкәрләр безгә 100 ел узгач та килеп ирешә тора. Германиядәге архивларда 1916 елда немецлар тоткынында җырлаган татар солдаты язмасы саклана. Заман дип аталган ул җырны бу көннәрдә яңа төсмер өстәп, яшь татар җырчысы Әдилә Әхмәтова башкарды. Тоткында утырган татар солдаты бу җырны җырлаганда нинди хисләр кичерде икән? Заман дип аталган әлеге композиция 1916 елда немец лагерендә яздырылган. Ул татар халкына мөрәҗәгать кебек яңгырый. Уян татар, уйлан татар диелә. Татар яшьләре аның заманча акустик версиясен булдырды. Темасы бүген дә актуаль диләр. Айдар Файзрахманов ансамбле башкарында ишеттем. Аннан соң Камалның җилкәнсезләр спектакленә ишеттем. Бик тирән мәгънәле. Тоткынлыкта да милләт язмыш хакында уйланган татар солдаты батырлыгы уйландыраларны. Әлеге җырны башта Таткультфест фестивалендә башкарган идек. Аннары студияда яздыртырга дип чакырдылар. Бераз миллизмнар өстәп уйнарга дип. Біз аны 10-15 минут эчендә башкарып та чыктык. Шул кадәр дәрәҗәдә илһамландырды. Когда я играл и слушаю эту песню до сих пор, у меня только мурашки по телу. Шундай фонограф, бу үзенә күрә микрофон шикелле булган. Монда кешене каршына бастырганнар да. Әлеге язмаларны Германия галимнәре 1914 елдан алып 1918 елга кадәр махсус яздырган. Һәрбер тоткынга анкеталар тутырып, бүгенгә кадәр архивта саклаганнар. Фольклор белгечләре, әдәбият белгечләре, хокук белгечләре, алар үзләренең илләрендә төрле халык вәкилләренең җыелу, туплану белән файдаланганнар, әсирләрнең. Алар өчен экзотик булган халыклар, алар өчен моңа кадәр таныш булган халыклар вәкилләре, һәм алар шундый бик матур мөмкинлектән файдаланып, шушы лагерьларга килеп, ул халык вәкилләре белән аралашып, үзләре өчен бик кызыклы материал туплаганнар. Рияс Исхаков дигән егет Польшага барып, андагы шушы татарларның каберләрен табып. 10 ел элек әлеге кадерле язма Германиядән Татарстанга кайтарылгач, аны беренче булып Татарстан дәүләт фольклор музыкасы ансамбле башкара. Җиренә җиткереп, һәрбер сүзнең яңгырашын саклап, архивтагы фотоларга нигезләнеп, актерлар җәлеп итеп. 100 якын немецларның тарафыннан беренче бөтен дөнья сугышында әсир төшкән татар әсирләреннән язып алган язмалар. Алар мине бик каты тетрәндерделәр башта. Анда 19 яшьлек егет тә җырлый. Шундук Илһам абый тарафыннан җырланган Корурман җырыда яңгырады. Әмма ләкин аның сүзләре бөтенләй икенче төрле, көе, төзелеше, яңгыравы шул халәттә калган. Шул вакытның яңгырашын безгә җиткерәләр. Ул бик кызык, шул хәтта теге тетрәндергеч бер нәрсә ул. Пластинкаларда тавышның иясе Захидуллин булган дип әйтәләр. Минем кыз фамилиям Захидуллин. Бәлки чыннан да фамилиясе шулай булгандыр. Бу турыда төгәл мәгълүмат юк ди тарихчылар. Әмма яшьләрнең бу җырга мөрәҗәгать итүе үзе бер яхшы фал диләр. Бу җырны хатын-кыз тамашачыга җиткерү ул тагыда нирәк, чөнки бик авыр шишелеш, әмма дә ләкин Адиләне бик матур гына итеп, тыйнак кына итеп башкара, һәм мин уйлыйм, менә шушындый әйберләр алга тавыда булсын иде. Исәпләре заман җырын әле фолк-рок стилендә дә яздырырга. Айгөл Бәдретдинова, Алия Хәйретдинова, Мараз Зайдуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Тапшыруны туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына